җырым кыяларга барып бәрелде. Ярсуларым инде җиктән ашты. Яңа җырым ничек башларга? Әллә үзем барып бәрелим икән шул таудағы кыек ташларга? Кыяларга карап бер уфтандым. Якын булып чыкты сулашым. Җырласам да, ярсып еласам да, юк басылмас йөрәк сагышым. Ярсуларым инде җиктән ашты. Яңа җырым ничек башларга? Әллә үзем барып бәрелим икән шул таудағы кыек ташларга? Әллә үзем барып бәрелим икән шул таудағы кыек ташларга? Әллә үзем барып бәрелим икән шул таудағы кыек ташларга?